Ләйсәнне Рөстәм Миңнеханов каршы ала. Матур хатын-кыз исеме белән аталган тоннель казу комплексы бу. Хәзер Зеландтан Академия станциясенә кадәр булган ара, ягъни Ломжа һәм 10-нчы микрорайон урамнары җир астыннан тоташты. Биредәге эшләр җәй көне башланган иде. Ике станция арасының озынлыгы 870 метр. Бүген тагын бер тарихи вакыйга. Рөстәм Миңнеханов Казан метросының Академия станциясеннән ТСРның 100 еллыгына дип аталганына таба сул ягын казу буенча хәер фатихасын бирде. Ул 10-нчы микрорайон белән Дубравный урамнарын тоташтырачак. Озынлыгы 1 чакрымнан артык. Эшләрне ел ахырына тәмамларга уйлыйлар. Тоннель казу эшләрен менә шушындый ике зур комплекс башкара. Берсе Ләйсән, берсе Айсылу. Аларның авырлыгы 600 тонна. Аена 200 метр ара үтәләр. Тоннель казу машиналары чит илнеке, аларга запас частьләрне безнең илдә дә җитештерә башлаганнар. Эш барышында техник тикшеренүләр дә уздырыла. Как обстановка? Нормально, спасибо. Все идет по плану. По плану, да? Республика рәисе метро төзүчеләр эшенә югары бәя бирде. Аны яңа линия проекты белән дә таныштырдылар. Беренче участогы 4 станциядән тора. Гомуми озынлыклары 5 чакрымнан артык. Алар Идел буе, Совет, Яңа Савин, Мәскәү һәм Киров районнарын тоташтырачак. 30-40% сделано по отношению всего строительства второй ветки. Метро төзелешенең икенче өлеше 30-40%ка башкарылган. Хәзер безгә 2 тоннель казып бетерәсе бар. Минем уйлавымча, алар буенча эшне ел ахырына кадәр башкарып чыгарбыз. Халык та әлеге участокны кулланышка тапшырылуын көтә. Метроэлектротранс мәгълүматларына караганда, узган ел җир асты юлыннан 35 миллионнан артык кеше йөргән. Бу көнгә 132 мең пассажир дигән сүз. Ничек көтмәгән инде безгә, тем более картларга бик әйбәт инде. Бик әйбәт көтәбез, конечно. Прямо көтеп торабыз. Искиткеч. Даже карын алгач тагын әле сөендек көтөрабыз ачыла ахыры дип. Безгә бит инде ул картларга да, яшьләргә дә бик әйбәт инде. Рядом торабыз. Безгә бик уңайлы була инде ул. Казанның любой урынына барып, тиз генә барып җитәчәк, җитәргә булачак. Всем удобно. И люди не будут ждать транспорта, а постоянно ездить, куда им надо. Метроның икенче линиясенең беренче 4 станциясен 2027 елда ачарга ниятлиләр. Чулпан Касыймова, Булат Әбделманов, Яңа Гасыр каналы.